Hayırlı gün dostlar. Mine Magnolia turusынан uzып барайдым. Шундай сочный, шундай мотор. Яфраклар прям шундай искиткеч мотор. Прям ялык итеп торалар инде. Бирәктә теге яңгырлардан соң. Әзрәк инде монда инде җәй кузы булгач, әлбәттә инде сары төсләр дә керә башлаган. Ну шулай да бер мотор. Менә шундый моторлык. Мин шулай бөтен нәрсәдән ям табып, моторлык табып, һәрбер нәрсәнең шул теге узып кына китә алмыйм инде, әгәр дә күңелемә ошаган әйбер булса инде, тыныч кына узып китә алмыйм. Табигатьнең бар нәрсәсен дә яратам. Менә шулай. Бик мотор, даже яфракларына хәтле бит инде, искиткеч.